Шығарылышыбызны дәвам еттіребіз. Урам Экстрим паркында татар тілінде брейк-данс бойынша мастер-класс болып узды. Шара Қазан мэриясы тарафынан шәһәрнең парк һәм скверларында уза торган хәрәкәттә бәрәкәт проекты кысаларында оештырылды. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та бию серләренә өйрәнеп кайтты. Тулырак алдагы видео язмада. 1, 2, 3, 4. Брейк-данс буенча татар телендәге мастер-классны брейкинг профессиональ мәктәбе тренеры, брейкинг буенча халыкара һәм Россия чемпионатлары катнашучысы Рушан Илдарханов һәм бөтен Россия һәм халыкара фестивальләр җиңүчесе Руслан Шайхетдинов алып бардылар. Безнең бүген Казан су ярында хәрәкәттә бәрәкәт проектының чираттагы мастер-классы. Әйтергә кирәк, Казан мэриясе әлеге проектны былтыр 2021 елда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башлап җибәрде. Һәм әлеге башлангычнан да уңышлы булды һәм без аны быел да дәвам итәбез. Халык чыннан да яратып кабул итә. Бүген инде яшьләрчә брейк-данс буенча мастер-класс уза. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының төп максаты әлбәттә биюгә, спорт дәресләренә өйрәтү, ләкин бию хәрәкәтләренә, спорт хәрәкәтләренә өйрәтеп калмыйча, аларны нәкъ татар телендә, татар сүзләре аша өйрәтү. Ягъни биюгә һәм спортка өйрәтеп кенә калмыйча, инде татар теленә дә, татар телендә популярлаштырырга телибез шушы проект аша. Дәрестә теләгән һәркем заманча бию юнәлешендәге хәрәкәтләрне өйрәнә алды. Бары тик бер генә таләп: катнашу өчен уңайлы өс киемендә һәм аяк киемендә килергә кирәк иде. Бу брейк-данс өйрәтү буенча мин үзем дә бәләкәй чакта брейк-данска өйрәнергә теләгән идем. Һәм баламны монда алып килү форсаты булгач, бу минем өчен бик зур бәхет булды. Моннан алда Кабан күле буенда йогада булган идем, биюләрдә булган идем. Бүген ул монда күчте һәм мин монда да килергә булдым. Төрлечә була, ул бит мастерларына да карый, кемгә килүңә дә карый, нинди кайф белән килүңә дә карый, һава торышына да карый. Төрлечә була, һәр вакытта да шуй, һәр вакытта да яхшы кайф белән китәм. Әлбәттә шундай берләр кирәк, бигрәктән татарча була, бик ошый миңа. Һәм мин үземнең баламны һәм гаиләмне, гомумән дусларымны чакырам монда һәр вакытта да киләм. Бик шат, чөнки брейк-данс мин уже 27 ел катнашам. Менә шуның өчен хәзер беренче шундый мастер-класслар ясыйлар һәм күрсәтәбез. Балалар өйрәнәләр, аларның әти-әниләре карыйлар һәм аларга ошаса, может быть, тоже катнашалар. Безнең өчен ул бик шатлык. Әйе, мотор күренеш. Мин профессиональ биюче, мин шул бию белән генә яшим. Минем эшем бию. Искәртеп узыйк, хәрәкәттә бәрәкәт парклардагы җәйге иҗат һәм спорт дәресләре 2021 елда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башланып китте. Узган ел 14 мастер-класс оештырылды. Быел проект дәвамында ярмәк багы, татар бию нигезләре, чечетка, аэробика, татар халык бию буенча мастер-класслар булып узды. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.